25-нче хикмәт. 18 мең галәмгә сәрвәр булган Мөхәммәд, 33 мең асхабка рәхбәр булган Мөхәммәд, ялангачлык ачлыкта канәгатьлек Мөхәммәд, гыйсы җафа өммәткә шәфәгатьлек Мөхәммәд, төннәр ятып уйымас тиләвәтлек Мөхәммәд, гырбәт берлә ятимгә мураватлек Мөхәммәд, юлдин азган гымрахка хидаятлек Мөхәммәд, мөһим төшсә һәркемгә кифаятлек Мөхәммәд, Абу Җәһил ләхәпкә сәясәтлек Мөхәммәд, мәләмәтне сабыны сәламәтлек Мөхәммәд, намаз руза кылгучы гыйбадәтлек Мөхәммәд, тынмай тәсбих әйтүче ризатлык Мөхәммәд, шәригатьне юлыга гыйнаятлек Мөхәммәд, тарикатькә рәхнәмә ирадәтлек Мөхәммәд, хакыйкатькә муктәда иҗазәтлек Мөхәммәд, дугалары мөстәҗаб иҗабәтлек Мөхәммәд, яманлыкка яхшылык кирамәтлек Мөхәммәд, тәүфыйк биргән залимгә җәлаләтлек Мөхәммәд, сәҗдә кылган игелеп итәгатьлек Мөхәммәд, 5 вакыт намаз кылганда имаматлек Мөхәммәд, гәрше көрси базари гыйнаятлек Мөхәммәд, миграҗ ашып барганда шәһадәтлек Мөхәммәд, 8 бихишт игәсе вилаятлек Мөхәммәд, мискин Әхмәд кылыга китабатлек Мөхәммәд, ятим, фақир, гарибкә сәхавәтлек Мөхәммәд, фәрештәгә адәмгә сәгадәтлек Мөхәммәд. Дини подкаст. Ислам мәдәнияте турында татар телендә тыңлагыз.